Йөрергә яратам. Теге супермаркетларга түгел. Хәзер сатучыларны алып ата башладылар бит инде. Юк, юк. Мин беләсезме, сатучылар белән сөйләшеп, менә кайсысы тәмлерәк, менә монысын яратып алалар. Менә монысы әле кичә генә кайтты. Монысы бусын алмагыз. Бусы бик тәмле. Менә алар белән сөйләшеп, әйбер алырга яратам. Чөнки алар тәкъдим итә беләләр. Әгәр инде яхшы Тәкъдим итә белсәләр. Менә керәсең кай вакыт кибеткәйме? Әйе. Ул сатучы утырган бер кырыйга, телефонына текәлгән, үзен мөрәҗәгать итмичә ул башында күтәреп карамый. Менә андый кибеткә керсәм, андый кибет шашыр икән, дәшмим бер сүздә, бурлам да чыгып китәм. Мөрәҗәгать итсәң дә әле була бит әле шулай. Бу кичәге ипиме? Белмәм. Укый белмисеңме әллә? Кара дип. Менә супермаркетлар дигәннән техника кибетләрендә мин күптән түгел белдем. Минем өчен ул шок булды. Мәйтәм, нишләп шулай микән ул килеп керәсең бит инде әйбер алырга. Әйе. Техника. Берсе килә, консультант монда кем сатучы. Менә монысы бик әйбәт. Менә бу фирма яхшы. Соң шул фирманың кешесе бит инде. Менә шулай булып чыкты икән. Мәйтәм, Шуны белмәйдеңме? 5 Бу минуттан яшеңә җитепме? 5 минуттан киләсе икенчесе килә, ул икенче фирманы тәкъдим Монысы әйбәтрәк ди. Тегесе начар, аны салмагыз дип. Элек минем дә игътибар иткән юк, мин дә белмәйдем. Шуннан берсендә игътибар итеп карадым, бейджигында кибетнең исеме генә түгел, әле тагын менә шушы марканың да исеме бар. Мәйтәм. Маркалары булмаганда беләсезме ничек куела? Менә билгеле бер товарларны шушы атна эчендә сатырга кирәк дип план куела ди. Һәм алар нәкъ менә шул товарларны сатарга тырышалар. Һәр эшнең эштеке бар шул инде малай. Әйе.